Мектептен кайтып килә инде, артына портфелин тапкан инде. Гөлсирә ханымның өендә курчаклар белән тулы стеллаж бар. Аларның саны берничә дистәдән артып киткәч, мондый мини күргәзмәне оештырырга туры килде ди ул. Бүләк ителгән һәм туганнар, дусларга истәлеккә бирелгәннәре күпме? Башта менә шул халыкны фарфордан, аннан соң инде менә кайберләр аның нидән йомшак чүпрәкләрдән ясалганнар бар инде. Яңа алдан гына күрдем винтажный ватадан, мамыктан винтажный елышный ниләр инде уенчыклар ясыйлар икән. Шулай итеп мин ясап карамакчы булдым да, алар миңа бик ошап китте. Менә булар инде хәзер менә шушы мамыктан ясалганнар. Фарфор һәм мамыктан бу гүзәллек мини остаханәдә тудырыла. Оста монда кышкы кичләрне үткәрергә ярата һәм үзе билгеләп беткәнчә, аңа иң ошаганы курчакларны хәрәкәттә ясау. Шуңа күрә алдан куллар һәм аякларны әзерли, таякчыкларда итекләр киптерә. Баштан менә шушындай каркасын ясыйсың инде аның. Аннан соң инде менә шушынарга инде вата чырный башлыйсың. Менә шулай чырныйсың. И клейстә бит инде сөртә башласың. Менә шуннан соң инде образын инде уйлый башлыйсың, инде дирәк ясарга икән, кем булып чыгар икән бу дисең инде. Уста әйтүенчә, аның бер-берсенә охшаш курчаклары юк. Аларның фарфор йөзләре хисләр белдерә. Үз һәм аяк киемнәре, чәчләре төрле. Шәйгә манган мамык блондинкалар ясау өчен яхшы икән, төснең куелыгына карап, шатенкаларга да ярап куя. Краска белән буяганы караганда чәче менә мондай нидән ничектер нейрәк, натуральнейрак чыга инде. Менә буларга эшкен менә, әлезрәк моның нюанслары калды әле. Моны ясавы озак түгел. Менә син бер кичтә берничәне ясарга, менә монсы инде уже заготовка. Берничәне ясарга була. Моны киптерергә кирәк. Гөлсирә Әхмәтшина йортында осталар ярминкәсендә кебек диварлардагы рәсемнәр, вазалардагы фарфор чәчәкләр, рәсемле тәлинкәләр. Бу матурлыкның хуҗабикәсе иҗади потенциалны ачуга тәрбияче һөнәре ярдәм итте ди. Балалар бакчасында фантазиясын эшкә җигәргә туры килгән. Тарелкаларга точечный роспись дип атала инде. Шуның белән ясарга тыңган мин. Бик увлекаться иткән мин моның белән. Аннан соң инде күбесенчә инде мин холодный фарфор белән тотындым. Чәчәкләр ясарга. Ул чәчәкләр инде минем бик күп булды инде. Рәсем ясарга да яратам. Сеңелләремә ниләр, шулар нигәләргә бүләк итеп ясадым инде, дусларга бүләк иткәннәр, картинкаларым байтак инде. Без героинябызны аның чәчәк курчак дөньясында калдырырга ашыктык. Үзе әйтүенчә, һәр кешегә җанга якын юл да кирәк. Гөлназ Хәсәншина, Илшат Мәхмүтов, Нурлат хәбәрләре.